Күрәш рәсем сәнгатендә. Татар халкының милли спорт ярышы рәссамнарны да рухландырган. Бу уңайдан Лотфулла Фәттахов, Бакый Романчы, Рөстәм Мөхәммәтҗанов, Рауил Заһидуллин, Илдус Мортазин һәм башка авторларның исемнәрен әйтеп китү дөрес булыр. Бүген көрәшчеләр сәхифәсендә аларның берничәсенә аерым тукталырбыз. Ижадка рухландыручы көч, көрәш халкыбыз яшәешенең аерылгысыз өлеше, хәтта рәсем сәнгатендә дә. Милли яшәешебезне яктыртучы һәр рәссамның диярлек көрәшкә багышланган бер картинасы булса да бар. Алар халкыбызның бай рухи мирасын ачып бирә. Мисал өчен экрандагы картина шундыйлардан. Авторы Рауил Заһидуллин, тарихи картиналар жанрында эшләүче әйдә баручы рәссамнарның берсе. Рауил Габделбәшир улы Заһидуллин 1960 елның 28 октябрында Казанда туган. 1984 елда Казан сынлы сәнгать училищесын тамамлый. Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Бакый Урманчы премиясе лауреаты. Сабантуй көрәш дигән картинасын ул 2016 елда ясаган. Бер ай дәвамында майлы буяулар белән эшләнелгән. Зурлыгы 90-га 70. Хәзерге вакытта рәссамның остаханәсендә саклана. Ул беләсме, ул конкретно авыл түгел, хыялдан тудырган авыл. Шундый безнең Казан арты табигаты сурәтләнгән инде. Кичкенә генә инешләр, елгалар, кичкенә генә урман кырыендагы бер авыл, ул әйтик, 19-нчы гасырның уртасы шул тирәендә. Татар көрәше ул миңа кызык Сабантуй белән бәйләнгән. Аерым ничектер ул, мин бик кабул итмим. Сабантуйның бер өлеше. Көрәшкә битараф булмаган рәссамнар шактый. Шуларның тагын берсе Рифкат Вахитов. Әйтергә кирәк, яшь чагында ул үзе дә көрәш белән шөгыльләнгән. Рифкат Мөхәммәт улы Вахитов 1938 елның 26 февралендә Удмуртия Республикасының Ижау шәһәрендә туа. Казанда сәнгать училищесын 1965 елда Харьковның сәнгать институтын тамамлый. 1972 елдан СССР рәссамнар берлеге әгъзасы итеп сайлана. 2005 елдан аңа Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, 2013 елдан Татарстанның халык рәссамы дигән мактаулы исем бирелде. Россия сәнгать академиясының рәхмәт хаты, Россия рәссамнар берлегенең көмеш һәм алтын медальләре иясе. Рифкат Вахитовның Сабантуйга багышланган 2 хезмәте бар. Беренчесе Сабантуй дип аталучы керамик панно. Чаллыда яшәгән чорында ясый ул аны. Аны 70-нче елларны эшләгәнем Татарстан гостиницасы Чаллыдагы. Анда инде бик зурлап эшләдек. Әйбәт кабул иттеләр. Хәтта декоративный искусство СССР дигән журналдан бастырдылар. Иң уңышлы улчарда Совет Союзындагы монументаль өлкәсендә иң уңышлы эшләре берсе дип. Ул чакта архитекторлар белән киңәшләшә, главный архитектор города Ренат Насыров аңар ул бик темашады. Даже культура министрлыгында согласовать ясаган нәрсә инде бу. 2016 елда тагын бер күләмле хезмәт иҗат итә. Ул Сабантуй дип исемләнгән картина. Зурлыгы 120-гә 160. Аерым үзегенә түгел, мин аны триптих рәвешендә эшләгәнем.
eşilişten tırgan kартина, аны үзәк картинасы сабан туйында. Мен инде нишен алдым, чөнки электе хәзердә татар халкының булай масштабны күрсәтер өчен иң уңай сюжет сабан туй. Анда инде менә ел сайын җыелалар, анда татарлык бөтен мотор ягы, бөтен ягы белән күренә. Әлбәттә инде сабан туйның төп үзәге күренеше көрәш. Соғыш алдына қадарырақ болған шорында әлі ол шақта милли киімдер сақлана қалған, киінгендер. Аны соның үшін алдым, сол заманы чөнки татарлығын күрсәтәсе келе. Мен татар дүниясын көрәш ирлеген исбатлай торган, егетләрнең үзенең кем икәнен күрсәтә торган. Ул безнең инде батыр халык икәнен, азатлыкны яратучы, матур күңел аша белү сыйфатларын күрсәтә. Ижад кешеләренә илһам кирәк. Келәмдә бил алышырлык пәһлеваннарыбыз яңадан яңа картиналарга этәргеч булсын.